Абдулла Алиш бик яхшы сабак алды ябалак. Зәп-зәңгәр күк итәгенә барып тоташкан, очы-кырые күренмәгән бер кара урман бар. Ул урманда яшел киемле агачлар гөрләп үсәләр, тәмле-тәмле җиләкләр кызарып пешәләр. Анда ярткыч бүреләр, хәйләкәр төлкеләр, куркак куяннар, агулы йыланнар яшиләр. Усал йырткычлар, сайраучы кошлар белән бергә бу урманда ике ябалак та тора. Төскә алар тавык төсле матур, башлары аларның песи башына бик охшый. Күзләре коттышкыч зур булсалар да, көндезләрен күрмиләр. Шуңа күрә алар ауга да төннәрен генә йөриләр. Кичләрен кошлар сайраудан тынгач, йырткычлар йоклагач, урман эчен мәче мыраулаган, бала елаган тавышлар каплап ала. Бу тавышка кошлар томшыкларын, йырткычлар борыннарын күтәреп йокыдан уяналар. Рәхәтләнеп йокларга да ирек бирмиләр, дип ябалаклардан зарланалар. Бер төнне шулай ябалаклар балаларын ияртеп ауга киткәннәр. Ана ябалак балаларына шушы сүзләрне әйткән. Уху, уху, улларым, кызларым, уху, бер үк сүземне тыңлагыз. Бер-берегездән айырыласы булмагыз. Уху, көндүзгә калмагыз. Дигән. Балаларның арасында бик шугы "Туктале, әни сүзен тыңламасам ни булыр икән?" дигән. Туганнарыннан айырылып, бер якка карап очып киткән. Тегеләр моны югалтканнар. Аның өчен бик кайгырышканнар. Эзли йөдәп биткәннәр. Таң тугач, өйләренә кайтып киткәннәр. Кайтсалар, теге шаян өйләрендә дә юк икән. Улым харап булды. Улым харап булды. Дип, ана ябалак мескен үзгәләнә икән. Бала ябалаклар да бик кайгырышканнар, елашканнар. Теге шаян бу вакыт аяк бармаклары белән агач ботагына нык ябышкан, кая барырга белми аптырап тик утыра икән. Беренче булып аны тиен күргән. "Минем агачымдан нишләп булай кукрайып утырасың?" дигән. "Тиенкәй, изгекәй, зинһар, мине кума инде. Бик азга гына булса да, шыда инде, кич булуга китәрмен. Сиңа мең рәхмәтләр әйтермен." дигән бала ябалак. Ләкин тиен аның сүзләрен тыңламаган, ялваруларына колак салмаган. "Әниең сүзен тыңламагансың, менә шушы хәлгә калгансың, үзеңә үпкәлә, андыйларга минем агачта кунак булырга рөхсәт юк", дип ябалак кунаклаган ботакны селкеткән. Мескен ябалак ботакларны кабалап башка агачка күчкән. Ләкин кошлар аны бу агачтан да куганнар. Хәзер үк күзләреннән югалырга кушканнар. Кайгысыннан ябалак онытылып киткән. Төн дип белеп очып та киткән, канатларын ботакларга бәреп бетергән һәм җиргә килеп төшкән. Хәйләкәр төлкегә шул гына кирәк икән. Ул аны байтактан бирле сагалап йөри икән. Төлке аны әз генә эләктерми калган. Теге шаян очып өлгергән, ләкин агач ботагына бик каты килеп бәрелгән. Төлкенең авызында каурыйлар гына калган. Ябалак ничек кирәк алай көнне уздырган. Менә зарыгып көткән кич тә җиткән. Әнисенең әйткән сүзләре шаян ябалакның исенә төшкән. Ул мескен елый арып биткән. Әнисе белән әтисе шук баланы эзләп тапканнар. Адашкан ябалак баласы өйгә кайтып керүенә шатлыгыннан елап җибәргән. "Инде һәр вакыт әти белән әни сүзен тыңлармын", дигән. Менә шулай шук ябалак алган бик яхшы сабак.